Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Қалабызда компьютер графикасына укулар башланды. Бөгілмәдә Нәүрүз гүзәлен сойладылар. Ознакай мөхтәсибендә милләт аналары төбәкара форумы узды. Цифрлы иҗат академиясе Татнефть җәмгыяте хәйрия фонды ярдәме белән компьютер графикасы буенча укулар башлап җибәрде. Оннан өлкән сыйныф укучылары һәм студентлар бушка файдалана ала. Проект кысаларында узган беренче лекциядә безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Проект тыңлаучыларны популяр интернет челтәрендәге хыялый тирәлек яисә виртуал чынбарлык буларак билгеле метаверс белән таныштырды. Шулай ук киләчәк һөнәрнең үсеш перспективалары турында сөйләде. Это как раз Sandbox, Unity и нейросетки. Бу Sandbox һәм башка программалар катнашучыларны бүгенгә кадәр барлык актуаль юнәлешләргә чумдыру һәм аларның тирәлегендә ориентлашуына ярдәм итү. Без монда метаверс белән бергә эшләү өчен килдек. Создать кусочек альметьевского будущего в метавселенной. Укучылар һәм студентлар 9 ай эчендә график программалар, эш үлчәмле графика, гейм дизайн, ягъни мәсәлән компьютер уены дизайны, нейросетлар редакторлары өчен үзләштерәчәкләр, блокчейн технологиясенең теоретик нигезләрен өйрәнәчәкләр, метаверс үзенчәлекләре белән танышачаклар. Катнашучылар проектка әзер идеяләр белән үк килгәннер. По моему мнению, будущее, потому что именно сейчас начали, получается, развиваться нейросети и так далее. Вот вся эта тема. Меня это зацепило, мне это очень интересно. Надеюсь, в будущем будем заниматься и работать. Рәсем ясарга яратучы Захар 3D форматында интернеттан ясау дәресләрен алып караган. Алай гына өйрәнү бик авыр ди ул. Шуңа да әлеге проект аңа аеруча кызыксыну уяткан. Я придумал такую мотивацию, если к концу срока, к концу курса я не сдам какую-то определенную работу, то я постригусь на лысо. Конкурс сайлап алуларын узганнар арт-студиягә стажировкага чакыру алачак. Шулай ук балаларга ире IT компанияләренә эшкә урнашуда ярдәм күрсәтеләчәк. Әлмәт укучылары 70 еллык Калабыз тарихын уен аша өйрәнә. Гомум белем бирү учреждениеләре активистлары өчен әнә шундый квест уен узды. Анда катнашучылар, оештыручылар алдан билгеләгән 6 урынны табып сорауларга җавап бирергә тиеш иделәр. Уенда 6 мәктәп командасы катнашты. Сораулар Әлмәт һәйкәлләре һәм милли традицияләргә кагылышлы. Игелекле Әлмәт ирекле ярдәмчеләр үсеше үзәге җитәкчесе Светлана Шәрәфиева сүзләренчә, мондый чаралар укучыларның белемен арттыруга этәргеч бирә. Шулай ук тарихны өйрәтә. Үсеп килүче буынга үз тарихыбызга кызыксыну уятуны Әлмәт татар дәүләт драма театрында максат итә. Театр репертуарында күп кенә материаллар тарихи үткәнебез белән бәйле. Чираттагы проект хакында Рәдифә Нигъманова. Җиңү героикасы һәм мелодикасы 2015 елда театр тарафыннан булдырылган проектның дәвамы булып тора. Һәм ул үсеп килүче буында ватанпәрвәрлек тәрбияләүне максат итә. Прямиком из Берлина. Из мая 45-го. Как война закончилась, заскучали мы. Уйдырма булса да, тарихыбызда тирән эз калдырган бөек ватан сугышы һәм шул чорның реаль язмышларын чагылдырган бу программаны махсус Пушкин картасы буенча карарга мөмкин булсын өчен өстәвенә мәктәп укучылары һәм яшьләрдә тарихи гадиллеккә урын калсын әзерләгәннәр. Аның режиссеры һәм сценарий авторы Ильяс Гариев сүзләренчә, нәкъ менә үсмер чорда туган илгә мәхәббәтне тәрбияләп калырга кирәк тә инде. Ашаны булай дип әйтергә, диспут тамаша, диспут концерт дип әйтергә була. Жанр буенча ни өчен дигәндә без анда залга да итәбез. Сез ничек уйлыйсыз, сез беләсезме дигән әйберләр бар. Сугыш турында да сорыйбыз, бүгенге көн турында да, үзебезнең шәһәребез турында да сөйлибез. Без әйме шулай булгач, монда да документаль кадрлар файдаланабыз әйме. Тамашада Калабыз тарихында чагылыштагы мисал өчен 1944 елда Әлмәт колхоз театры оешканы ассызыклап үтелә. Үткәннән бүгенгә килеп эләккән хәрбиләр, бүгеннән үткәнгә күчерелгән замана яшьләре. Булар барысы да тамашачының үз аңын башка юнәлешкә борып җибәрергә сәләтле. Проектны күренекле «Эх, Уфа кызлары» спектакленнән үзәккә үтешле җырлар җанландырды. Моннан тыш геройлар яшь тамашачы белән турыдан-туры аралашып, аларның игътибарын үзәктән тайып алдырмый торды. Рәдифә Нигъманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Бүгін форсы һәм түрки халыкларының үлеккедән билгеләп үтелә торган бәйрәмнәре Нәүрүз. Нәкъ менә көн белән төн тигезләшкән мәлдән борынгы бабаларыбыз өчен яңа ел башланган. Бу көн бүген башка борынгы бәйрәмнәр кебек популяр булмаса да онытылмый. Мисал өчен Бөгелмәнең татар мәдәният үзәгендә Нәүрүз гүзәленең сайладылар. Биредә бу матурлык бәйгесе 18-нче тапкыр узды. Анда җиде гүзәл зат көч сынашты. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр. Бәйгедә катнашучылар саф татар телендә сөйләргә, татар милли киемендә чыгыш ясарга тиешләр. Бу конкурсның төп талабы. Калганы кызларның белеменнән, осталыгыннан, фантазиясеннән тора. Укучылар әлеге сәләтләрен никадәр бай икәнлекләрен сәхнәдә күрсәтте. Ләйсән Хабибуллина бәйгедә 2нче тапкыр катнаша. Шуңа да бик дулкынланмый. Мин теге елда уже катнаштым. Дулкынланмыйм. Сәхнәгә чыгарга куркмыйм. Кызларның сәхнәдәге чыгышлары таныш булык дигән киреш өлешеннән башланды. Аннары алар үзешчән сәнгатьтә булган осталыклары белән сәхнә тоттылар. Соңыннан аш-су пешерүдәге осталыкларын ачып бирделәр. Чәк-чәк, бәлеш, гөбәдия һәм башка ризыкларны әзерли белүләрен бик ачык дәлилләделәр. Бу эшне хәтта татарча белмәгән рус кызлары да башкарып чыга алган. Бәйгегә тырышып әзерләнгәннер. Мне захотелось принять участие в этом конкурсе, так как я не знаю татарский язык. И вот хочу, может быть, научусь я ему и буду дальше уступать. У меня половина семьи знает татарский язык. Жюри әгъзаларына җентекләп эшләргә туры килде. Алар җиңүчене ачыклаганда кызларның биремнәре дөрес, төгәл башкаруларына, чыгышларының оригиналлыгына, кызларның сәхнәдә үз-үзләрен тотышларына да, төз басып, елмаеп йөрүләренә дә, сөйләү осталыкларына да бәя биреп барды. Будем смотреть, кто как выступает, поскольку у нас этот год культуры и традиций народов, больше внимания будем обращать, насколько девчонки готовили и передают наши наследства, традиции будущим поколениям. Допустим, какие блюда готовили, какой вкус у этой еды будем пробовать, потом насколько выходит на сцену, насколько они общаются на своем родном языке, это очень важно тоже нам, да? Без бүгін катнашучы кызларның барысына да дипломнар әзерләдек, гран-при, беренче, икенче, һәм инде һәрбер номинациядә һәрбер кызның үзенең бер номинациясе булачак. Һәм шулай ук безнең бу елдагы бәйрәмдә шәхси эшмәкәр балык кибете Камчаткадан бүләкләр булачак, һәм шулай ук Конгресстан, Конгресс исеменнән дә бүләкләр тапшырачакбыз. Кызларның үзләренә генә хас сыйфатларын күреп алган жюри аларны төрле номинацияләрдә җиңүчеләр итеп таныды. Аларга иң милли кыз, иң чибәр кыз, иң уңган кыз исемнәре бирелде. Гран-прины беренче мәктәп укучысы Самира Кашаповага тапшырдылар. Нәүрүз гүзәле исемен Карабаштан килгән Элина Ибрахимова яулады. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Ознакай шәһәренең Ак мәчетендә төбәкара форум узды. Бу чара агымдагы елның педагог һәм остаз Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы кысаларында узды. Тулырак Ознакайдагы корреспондентыбыз Илмира Шәрифуллина. Телебез Аллаһ Тәгалә сезгә инде барыгызга да насыйп әйтсен. Әлеге чараны Милләт аналары проекты буенча эшләүче мөслимәләр җәмгыяте әле беренче тапкыр уздыра. Оештыручылар исемлегендә шулай ук Азнакай районы мөхтәсибәте һәм Азнакай муниципаль районы мәгариф идарәсе. Бу безнең беренче проектыбыз әле. Без моны дәвам итәрбез. Аллаһ теләсә, әмма әле бүген беренче башлавыбыз гына. Чыгыш ясаучылар балалар укытуда үзләренең үзенчәлекле эш тәҗрибәләре, принциплары һәм алымнары булган төрле төбәкләрдән килүче педагоглар, җәмәгать эшлеклеләре. Үзебезнең татар халкыбызның мәдәниятләре бар дип әйтик. Бүгенге көндә менә әйтеп киткәнебез шундый сүз бар бит, отмена культуры, культура отмены. Менә үзебезнең элеккеге булган культурабызны дип әйтик. Россия җирлегендәге яшәгән халыкларның шу мәдәниятләрне һөҗүм бара һәм дә инде без үзебезнең тарафыбыздан үзебезнең бер өлешебезне кертергә дип инде ниятләдек. Форумның үзенчәлеге балалар тәрбиясенә кагылышлы бүгенге тормышыбыздагы әхлаклылык, ата-ананы, олыларны хөрмәтләү, тырышлык, намус, туган телне, туган җирне ярату кебек бик әһәмиятле сыйфатлар һәм балалар тәрбиясенә кагылышлы башка бик күп мәсьәләләр хакында сөйләшү. Әлеге чара килгән барлык кунакларның күңелләре кузгатырлык бик җылы очрашу булып узды. Әлмәттән Райхана Ханнанова милли киемнәр күргәзмәсендә алып килгән иде. Балаларның киләчәге өчен борчылган һәркем форумда катнашып, көн үзәгендә торган бала тәрбияләү, укуга кагылышлы үз фикерен дә әйтә алды. Сүз уңаеннан шәһәрнең Ак мәчетендә күптән түгел генә район һәм иганәчеләр ярдәме белән ремонт һәм реконструкция эшләре тәмамланып, мөхтәсибәттә халыкка хезмәт күрсәтү тулы куәткә бара. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сіздің білін сау булашабыз. Исән сау булыгыз.